Чираттағы құтлау хатыбыз Яңа Күктау авылына юл ала. Яңа Күктау авылында туып үскен. Хәзерге вакытта да туган авылында игелекле гомер кичерүче, безнең өчен бик кадерле булган тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез Илдус Шайнур улы Халяповны ихлас йөрәктән 60 яшьлек матур гомер бәйрәме белән тәбриклибез. Бар булмышы белән эшкә бирелгән, кешелекле, уңган, бар яхшы сыйфатларны үзенә җыйган кадерле безгә киләчәктә дә барлыкта, муллыкта таза булып, балаларының, оныкларының шатлык куанычларын күреп, гел шулай яраткан әти, карт әти, ышанычлы тормыш иптәше, хөрмәтле кода булып калуын телибез. Безнең кадерле кешебез 1960 елның 7 ноябрендә Наҗиха һәм Шайнур Халяповларның тату гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә. Абыйсына һәм сеңлесенә зур терәк, таяныч булып үсә. Мәктәптә белем алгач, изге егетлек бурычын үтәргә армия сафларына алына. Чиләбе өлкәсенең ракета гаскәрләрендә хезмәт итә. Исән-сау армиядан әйләнеп кайткач, ПМК оешмасында эшли. Арытаба язмыш аны Воркута шәһәренә алып килә. Биредә шахтада бульдозер йөртүче булып эшли. Биредә эшләгәндә ямьле Башкортстанның Миякә районының Тамьян-Таймас авылының иң сылу, иң уңган кызы Лилия Фатих кызы Гатаулина белән таныша. 2 яшь йөрәк туган якларына Башкортстанга кайта һәм 1986 елның ямьле яз мизгелендә чәчләрен чәчкә бәйләп, гөрләтеп туй ясый. Гаиләләрен түгәрәкләп 1986 елда беренче мәхәббәт җимешләре уллары Илнор, 1989 елда икенче уллары Илвер туа. Туган якларына кайткач, кадерлебез туган хуҗалыгы мир җәмгыятендә бригадир вазифасын башкарды. 2014 елдан башлап, бүгенге көнгә кадәр Баш нефтегеофизика оешмасында водитель хезмәтен башкара. Безнең кадерлебез кайда гына, нинди җирләрдә генә эшләмәсен, эшен яратып, җиренә җиткереп үтәде. Һәр вакыт коллективта ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Ә гаиләсе өчен хәстәрлекле тормыш иптәше, үрнәкле әти, ягымлы, назлы карт әти, хөрмәтле кода. Безне 2 улларын яхшы итеп тәрбияләп үстереп, укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүген аныклары Ясмин, Илдан, Данияр өчен җан атып яшиләр. Мең рәхмәт, кадерләребез. Безне җил, яңгыр тидерми кадерләп үстергәнегез. Бүген дә ярдәмнәрегездән, акыллы киңәшләрегездән ташламаганыгыз өчен. Ул йөрәкле, изге күңелле, ачык йөзле әтиебезне, карт әтиебезне, кодабызны юбилей уңаеннан котлап, ныклы саулык, тән тазалыгы, әниебез, кодагыебыз белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, без балаларыгызның һәм оныкларыгызның ихтирамын, игелеген күреп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә язсын. Син булганга без дә бик бәхетле. Синең белән якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетледер. Сиңа озын-озак гомер телибез. Сокланырлык гомер юлы үттең. Терәк булып безгә тормышта. Безнең өчен янып яшисең син. Куанасың һәрбер уңышка. Якты йолдыз кебек балкыйсың. Тормыш юлларыбыз күгендә. Иң кадерле кешебез булып торасың син күңел түрендә. Бусагадан өйгә атлаганда рәхмәт укый керәбез. Яратабыз сине, хөрмәтлибез. Изге затта итеп күрәбез. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Лилия, улларың Илвер, Илнур, киленең Гөлнара, оныкларың Ясмин, Илдан, Данияр, туганнарың Илсияр һәм Фәвил Кадировлар, кодагыең. Хөрмәтле юбилярыбыз Илдус Шайнур улы,
60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Һәр яңа көн уңышларга таба, дәрт, көч һәм куәт өстәп торсын. Барлык якын кешеләрегезне сөендереп, дөньяның бар матурлыгын күреп, сау сәламәт булып яшәүегезне теләп калабыз. Һәм якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләгебезне тапшырабыз. Sunga salab uylarım hislik girer 60'lardan orada bәхетле minutlarda Turmuşlarının zorida birge bulsun barida 60'lardan orada Yaşarga bulsun gürleşip Yaşarga bulsun jırlaşıp Elle kötmeni dağda 60'larım akıra Bugüne gepkin şotlukları Jonday күргән jon дусларым Мин сезнең белән Гомер белгән парым белән Сездә якыннарым белән Җырлар белән 60'lardan орда Бәхетле минутларда Тормышларның зорда Бергә булсын барда 60'lardan орда Яшәргә булсын гөрләшеп Яшәргә булсын җырлашып Әллә күпме тагыда Altmışlardan orada bәхетле minutlarda Turmuşlarның zorida birge bulsun barida 60'lardan orada Яшәргә булсын гөрләшеп Яшәргә булсын җырлашып Әллә күпме тагыда 60'lardan orada 60'lardan orada orada bәхеtlе minutlarda Turmuşlarның zorida birge bulsun barida 60'lardan orada Яшәргә булсын гөрләшеп Яшәргә булсын җырлашып Әллә күпме тагыда 60'lardan orada Яшәргә булсын гөрләшеп Яшәргә булсын җырлашып Әллә күпме тагыда 60'lardan